Сушиста болған. Қара қазір, қайжандыр мың йортта тұрайны. Юля, қимәтті табыр сатып алыр. Әкбәр үттіне. Сіз де бұраңызды қалқында ақша көп болады. Осылай бермейміз. Көмісі өсін еді. Жарай, бір ярда қойған Әкбәр, рымақланма. Неге сен менің соғыштан қайтқанды көп кеше Маликка күйеуге шықты? Егер де есен сау қайтсам, қырқазлары кеткенде той асарбызды уағдалар берішкен едік бе? Мені қырқазларының мақұлдар болын. Мен жағын текші. Kuş yaşlığı kıyalım. Мезгіл театры бұйыл аңға 20 яш тула 20 еллыған белгілеп өтті. Ол енді біздің башта ТГГПУ аңға Қозан педагогия институты негізінде эшләгән. Хәзерге көндә менә Қозан федераль университетының театры булып тора. Мин әлеге театрда менә 2нче елымны уйныйм. 1нче елда Дуфа Миңнуллинның үзебез сайлаган язмыш драмасын куйган идек. Быел инде менә Илдар Юзеевның «Кырказлар артыннан» драмасын. Кырказлар артыннан гомумән ул бик авыр спектакль. Кабул итәргә дә авыр, ләкин аның тирән мәгънәсе бар. Югалмас мәхәббәт турында. Сахраларда синдә кырказыда бер ялгызың торып калырсың күк. Мин үзем шул кадәр шат Марселя абыйның мине шушы үз труппасына алганына, аның белән эшләвенә, аның өчен аңа зур рәхмәтләр әйтәм. Ел сайын шундай зур спектакльләр куябыз. Быел менә «Кырказлар артыннан» дигән спектакльне куйдык. Без аны яңача күрдем, мин аны үземчә күрдем, җырын да алыштырдым, финалларын да алыштырдым. Менә шулай менә күргәнегезчә тамашачы бик җылы каршылады, бик җылы кабул итте. Без бик бәхетле бүген. Аллага шөкер. Менә минем бүген бик күп авыллардан, бик күп районнардан, шәһәрләрдән, хәтта Казакъстаннан килгәннәр. Миндә йөргән, минем мизгелдә элек уйнаган артистларым. Мин шул хәзер шат бүген. Әллә кайлардан килгәннәр, әллә кайсы шәһәрләрдән килгәннәр, авыллардан, районнардан килгәннәр. Миннән бәхетле кеше юк бүген.